Созвездие лагерында ял итүче Застава клубы малайлар кызларының иртәсе каты күнекмәләреннән башланан. 7 көн дәвамында 20 бала табигать кочагында саулыгын ныгыта. Артем Садовников палаткалы лагерда 3-нче тапкыр ял итә. Моя самая любимая часть дня – это утренняя разминка, пробежка. Потому что после этой пробежки весь день я чувствую себя заряженным. Балаларның ялын оештыру, күнегүләр үткәрү белән тренерлар шөгыльләнә, биредә үзара дустана мөнәсәбәткә, ватанпәрвәрлеккә өстенлек бирелә. Хәрби күнекмәләрне егетләр генә түгел, кыз балалар да бик теләп үзләштерә. Наша смена у нас как бы отличается от лагеря тем, что у нас есть дисциплина, у нас все передвижения только строем, все делают все вместе, не по одному где-то, отдельно они нигде не ходят, они постоянно либо все вместе, занимаются индивидуально. Кто-то, если у кого-то что-то не получается, взрослые товарищи помогают младшим. Когда сделал 30 раз, слушаем. Малай кызлар вакытларын файдалы да, күңелле дә уздыра биредә. Беренче медицина ярдәме күрсәтү, мылтыктан атырга өйрәнү нечкәлекләрен үзләштерәләр. Адилия Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.